Все так совпало, и тысячелетие, и то, что глава государства Владимир Владимирович Путин уделяет огромное внимание в работе с исламским миром. Республика Уюштыруу комитетінің быйылғы бірінші отырышы, оның білән ислам динін кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чараларга да старт бирелә. Бу Россия өчен тарихи вакыйга һәм ул дәүләт дәрәҗәсендә уздырыла. События, состоявшиеся 1100 лет назад, имеют для России важное историческое значение. Принятие в 922 году Волжской Булгарии ислама в качестве государственной религии во многом предопределило формирование уникальной российской цивилизации, соединяющей традиции Запада и Востока. Развитие ислама на территории нашего государства во взаимодействии с православием и другими традиционными религиями заложило прочный фундамент современных отношений, мирного сосуществования и межконфессионального согласия в стране. Мөһим датага зур әзерлек узган ел башланда бәйрәмне билгеләп үтү турында президент Владимир Путин карар чыгарды. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснуллин җитәкчелегендә оештыру комитеты булдырылды һәм уздырылачак төп федераль чаралар планы билгеләнде. Их смысл и основная цель. Аларның мәгънәсе һәм әһәмияте безнең ил тарихының киң кырлы булуын, уникальлыгын күрсәтү. Әлеге кыйммәтләрне саклау безнең бабаларыбыз һәм киләчәк буын алдындагы бурычыбыз. Булачак бәйрәм чаралары шуңа бер адым. Алар тиешле дәрәҗәдә узар дип тулы ышаныч белән әйтә алам. 70-тән артык федераль чара бәйрәмнең логотипын, сувенир, басма продукция булдыру, видео, язмалар әзерләү һәм трансляцияләү, интернет-ресурслар, форум, семинар, күргәзмә, бәйгеләр, республика планында 39 чара, Болгар һәм Казанда төзелеш һәм ремонт эшләре, форумнар, спектакльләр кую, фильмнар төшерү. Ахмед ибн Фадланның Идел Булгарстанына кылган сәяхәте турында фильм төшерү эшләре дә алга бара. Нәфис күренешле яздыру өлеше дәвам итә. Экспертлардан интервью алуга әзерлек башланды. Татарстан өчен Идел буе Болгар дәүләтендә исламның кабул ителүен билгеләп үтү күркәм гадәт. 2010 елдан бирле 21 май көне республикада закон нигезендә истәлекле һәм бәйрәм көннәре исемлегенә кертелде. Год 1100-летие мы открыли. Бу елны без бөтен Россия мөселманнары форум белән ачып җибәрдек. Алда мөселман яшьләре форумын уздыру бурычы тора. Узган ел онлайн мәдрәсә ачкан идек. Ул татар телендә эшли. Аны читтә яшәүчеләр дә үз итте. Быел мәдрәсәнең русча вариантын эшләтеп җибәрәчәкбез. Бәйрәм дигән сүз үткәнне карап, Аллаһка шөкер, үзебезгә дә сөенергә, киләчәккә балаларыбызга нинди юлда баруны. Шушы өмет белән үткәрелә. Дуслык, бердәмлек була күрсен. Мусулманнарның үзебезнең арабызда да дәүләт ягыннан бөтен мөмкинчелек бар. Бүгенге утырышта борынгы Болгар архитектура комплексының ЮНЕСКО мәдәни мирас исемлегенә кертелүендә әлеге җирлектә Минтимер Шәймиев башлангычында зур эшләр башкарылуында аерым билгеләп үттеләр. Дәүләт киңәшчесе быелгы даты уңаеннан үз теләкләрен җиткерде. Мөһим мәсьәлә. Bütün төбәкләрне яулап алырга, bütün төбәкләрдә эш барырга тиеш, эш кузгалырга тиеш. Аллаһ Тәгалә биргән шундый мөмкинлек. Моннан безгә файдаланырга кирәк, бик матур иттер. Бик матур иттер файдаланырга кирәк. Әле эшли башлагачтан күз күрер, Алла бирсә. Люди разной веры, разной национальности, с разными языками. Мы за нашу страну, за нашу религию. И вот такой многонациональный колорит, который нас еще должен объединить сильнее вот в эти дни, в этот год, когда мы будем праздновать 1100-летие принятия ислама. Бу даты барлык төбәкләрне берләштерәчәк. Республикадан тышта күп чаралар каралган төбәкләр читтә калырга теләми, төрле проектларын тәкъдим итәләр. Бу тарих безгә бүген дә актуаль булган мәсьәләләрне күрсәтә. Без бер-беребезгә кирәк, ата-бабаларыбызда булган кыйммәтләрне онытмаска тиешбез. Алар халкыбызга юл күрсәткән. Бу тантана безнең өчен зур мәгънәви генә түгел, реаль рәвештә безгә ярдәм итә торган нәрсә. Мәсәлән, менә безнең Томск шәһәрендә зур мәчет, Кызыл мәчете, анда аның мәдрәсәсе дә булган, мәчете дә булган. Ләкин үкенечкә каршы Совет заманында анда әлеге арак ликер заводы булып торды, анасын төрле складлар булып торды. Мусулманнар җыелып, аны аякка бастырдылар. Безнең дә ниятебез дә ул электрон Корандар, ул электрон кушымталар мобиль. Ул мөмкинчелек яшьләргә һәм безнең
бөтен халыкка электрон вариантта ошол проекттарды еткерге. Бәйрәмне берләштереп торучы билге дә булачак. Бүген ул логотипны тәкъдим иттеләр. Ул 5 график элементтан тора. Болгардагы хәтер билгесе, ачык Коръән китабы, ләлә чәчәге, 1100 язмасы, болгар сүзенең гарәп телендә язуы. Логотип раслау өчен федераль комитетка юллана. Изготовление символики. Бәйрәмнең символикасы булу мөһим. Юбилей турында Татарстан, Мәскәүдә генә түгел, бөтен төбәкләрдә, чит илләрдә дә белергә тиешләр. Юбилей алдыннан татар ислам традицияләрен торгызу, мәгариф инфраструктурасы, дини мирасны кайтару һәм өйрәнү буенча күп эш башкарылуда бу вакыйгага аерым әһәмият бирә. Быелгы чаралар вакытында Россия мөселманнарының үткәне һәм хәзергесе дәүләтчелекне һәм мәдәниятне формалаштыруда аларның өлешен аңлауга да игътибар биреләчәк. Төп чаралар май аена билгеләнгән. Казан саммит халыкара икътисади форумы, Башкалада Җәмигъ мәчетенә нигез салу, изге Болгар җыены. Алар Россия һәм чит илләрдән зур делегацияләр катнашында билгеләп үтеләчәк. Гөлназ Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.